Biz 7 milyonluk халык барыбер 3-4 миллион татар телен белә сөйләшә. Акай бер халыклар безнең илдә яшәгән халыклар, аларның театрлары да бар. Югары сәнгать дәрәҗәдә эшли торган театрлар, халык юк. Мәсәлән, Карелия театры. Кареллар гомумән Россиядә 35 мең кеше Петрозаводскида яшиләр. Алар да театр. Алар кешкә, алар ирексездән урыс телгә күчәргә мәҗбүр. Бурят теле мәсәлән ЮНЕСКО тарафыннан исчезающий языки категорияга кертелгән. Ну нишлисең, менә берничә ел элек. Алар үләләр һәм без күпмедә булса менә шушы процессны без туктатырга тиешбез. Әгәр безнең кешебез бар Татарстанда, димәк без ниндидер театраль, милли театрлар я ассоциация, ниндидер теге оешманы, ниндидер структураны төзергә тиешбез. Чөнки безнең проблемалар уртак. Аларның проблемалары, бүгенге көн проблемалар, алар безнең киләчәктә без аларны күрә алабыз, бәлки. Әгәр бүгенге көндә без ниндидер теге профилактический эшләр алып бармасак, һөнәр фестивалендә ярдәм итә аласың. Һөнәрме, Нәүрүзме, ниндидер теге барлыкка килмәгән, ләкин булачак структура белән, ниндидер теге конференция формада аларны да ишетәсе килә, сезгә яңаратасы килә, аларның фикерләрен ничек яшиләр, ничек көн күрәләр. Бу да бит кызык һәм гыйбрәтле информация булыр безнең өчен. Башка милләт вәкилләре бар имы Римстада? Әлбәттә. Марилар, чуашлар килде, Стас килде, Чувашиядән Стас Васильевич. Аннары ике башкорт режиссеры килде. Киләләр, Удмуртиядан ике кеше килде. Алар менә син әйткән темаларга сөйләштегез үзара. Проблемаларын сөйләшәбез ул темалар. Потому что алар безгә якын. Без бер телдә сөйләшәбез, бер театраль телендә сөйләшәбез без. Алар бүген әйтелде, һөнәрдә яңа ниләр чыкмавы. Татар исемнәре, ну алар бит бу бит арыш быдай түгел, аны ел сайын бит үстереп булмый урожайлы. Чыгарылыш курс чыкты мәсәлән, теге 9нчы елда, менә 6 яшь режиссер барлыкка килде. Хәзер инде алар бераз теге алар дәрәҗәләре үсә, аларның икесе хәзер баш ике татар театрын хәзер менә шушы башкаралар. Альберт Гафаров, Оренбургта, Минзәләдә Дамир Самирханов, Лилия Әхмәтовна Минзәләдә, Әлмәттә эшли, Илгиз Зәйниб. Димәк, хәзер китәргә кирәк бераз.